Күрше кызы Хәдичә шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кичегеп кайтты кичә. Каравылчы карт аның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хәдичәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хәдичә көткән озак, тышта кунып булмый бит. Булса да гәрчәс ак. Ахыры кызга уй керә. Төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдичә койма аша сикерә. Кайтып керә йортына. Кайткач бар да онытыла. Тик кадакка эләгеп, юбка гына ертыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әлдә кичәсен кайтып, йоклаган кырын ятып, күрше карчык эшенә шак җибәргән уятып. Әнә бара ул. Кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрәм? Бер елым да, бер көләм. Урам тулы хатын-кыз. Бар да йыртык юбкадан. Күршем теккәнче, мода дип, көн үткәнче, бар да йырган юбкасын, бут төбенә җиткәнче. Эй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә чуалдың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ни йыртып, мода дия күрмәгез. Мин алардан берни сорашмадым. Түзеп кара кенттен сагынуга. Тиеннәргә бәйләп куйган яшьләр түгелергә тора кагылуга. Мин алардан берни сорашмадым. Сөйләп бирде барсын күзләр үзе. Ул күзләргә тыныч карап булмый. Алар хәсрәт тулы моң диңгезе. Тәрәзәләр якты, олы монда, кояш нуры төшә бүлмәләргә. Чит кешеләр хәер эләшәләр, күңелләре китек әбиләргә. Көннәр монда шактый әкрен үтә. Ниләр белән генә юанасы, юатырга килмәс. Бер качанда инде үз баласы. Чит ят куллар орган тәнен юар, кәфенне кәтереп үргә салыр. Ят авылның иркен тын зираты bir yetimni кочагына алыр. Тәрәзәләр якты, олы монда, кояш нуры төшә бүлмәләргә. Җылытса да ләкин таш булатны кече җитмәс туңган күңелләргә. Мишәр диләр, башкорт, типтәр, кырым, кем дип кенә җирдә аталмыйм, бөтен дөнья халкын баш идергән, 1000 ел буе горур татар мин. Болгары да, Сибир, Нугайы да, Кыпчакта мин дип вакланмыйм, йөрәгендә алтын урда йөрткән, татар атлы горур татар мин. Киң далалар, урман, таулар, сулар, Түрк җирендә булыр ватаным, аналардан килгән туган телем. Идел йортын саклыйм атамның. Хөсетлеләр әйдә кара көйсен, мин аларга ачу сакламыйм. Таркатырга теләүчеләр белсен, 1000 ел буе инде татар мин. Аллаһ безне шулай халык кылган. Кимсенмим дә, ләкин мактанмыйм. Мин Аллаһның язмышыннан риза. Татар угылы, горур татар мин. Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Озатучы хатын-кызлар, карчык-кырчыклар, яулык эшләре белән күз яшьләрен сөртә-сөртә урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чак авыл башындагы зәңгәр капкалы йорттан бер яшь кенә ир һәм бер яшь кенә хатын чыкты. Бәкердим, соңга каласың, йөгер тизрәк. Ашыктырма Сафура, уйнарга китмим, фронтка китәм. Ишетсен колагың, карап кына йөрт тракторны. Ишеттем ләбаса, ишеттем. Поезга соңга каласың, дим, йөгер тизрәк. Калмыйм.
Кораны, трактор белән ул-бул була калса, миннән рәхим шәфкать көтмә. Карбюратор белән магнитага бригадирдан башка тыгылма. Бәкер юл капчыгын аркасына асып, басу капкасына чаклы йөгерде дә, артына борылып, йодрыгын күрсәтеп кычкырды. Подшипникларны өретмә! Китүчеләр китеп, атна 10 көн узу белән, авыл белән фронт арасында эш почмаклы хатлар йөри башладылар. Көннәрдән бер көнне Бәкердән дә Сафурага хат килеп төште. Уйлап тордым да туп янында Сафура дип бер нинди сәламсез башланган иде бу хат. Узган ел мин хөрмәтшә биргән эсмишәләрне Кодрәт басуында ташлап калдырганмын ахрысы. Хәтериңдәме? Син миңа ашарга китергән идең. Ә мин свишәләрне чистартып утыра идем. Шунда син юхаҗылан шикелле муеныма килеп сарылдың да, свишәләрнең төшеп киткәнен сизмичә дә калганмын. Хатны алу белән свишәләрне эзләп алып, чистартып куй. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән ташлатам әле мин сине кайткач. Безнең милләт ерак гасырлардан килешеккә карап эш йөрткән, һәр тиенен тирен түгеп тапкан, хезмәт итеп җирдә көн иткән. Безнең бабай шушы җирдә туган, халкым дип шапкан йөгергән, атлы булган, алтын куллы булган, ут чыгарган, баскан җирендән. Туган җирем дип горурланып, шушы җирдән йөргән нык басып, таң атканчы арыш басуларын һәр көн саен кайткан уратып. Кырда бәхет гөрләп чәчәк аткан, бәхет баскан булын тугайны, таркалмагыз дигән шул васият, берләштергән бөтен туганны. Туган булып яшәү бу дөньяда торадыр ул алтын бәхәсе, туганнарым дип дәшә ул, тулы итә бәхет кәсәсен. Үткәннәрем белмәгән халыкка киләчәктә аңа урын юк. Нәселенне, шәҗәрәнне белү шул дөрести канга биеклек. Тарих кымы күмеп китә алмас, бездәй дәвамчылар булганда, без сынмабыз ачы җилләрдә дә, адашмабыз карлы буранда. Шәҗәрәбез тамырлары тирән, катлы, ябалдашы биек. Без милләткә тап төшерми яшик. Динем, халкым, туган телем диеп. Туфрак уңыш бирә тырыш булсаң, ялкаулыкны күреп үзмәсәң, ризык тәмен ашап белеп булмый, үзең әгәр чәчеп икмәсәң. Бисмилла дип эш башлана иртән. Бисмилласыз эшләр уңмый ул. Халкым диеп янып йөргәннәрнең күкрәгендә ялкын сүнми ул. Ярар узган бабай варислары, дәвам итеп аның юрарын, бәхет ырлыклары утыртканнар, васиятен үтәп кушканын. Без дә менә ерак оныклары, тугры калдык бабай сүзенә. Халкың әгәр ат уйнатсын дисәң, колак сал син картлар сүзенә. Үткәннәрне киләчәккә бәйләп, яңа уфукларны ачтык бит. Без тормышка зур максатлар белән, зур хыяллар белән бастык бит. Тукай язганнарны маяк итеп, кайбыра итеп изге Коръәнне, әткәй белән әнкәй өйрәттерер, бәхет сире нидә икәнне. Безнең бабай шушы җирдә туган, халкым дип шапкан йөгергән, атлы булган, алтын куллы булган, ут чыгазган, баскан җирендән. Барам әле. Бәхет алам базар киштәсеннән. Соңыннан алам уңыш. Башка кибетләрдән. Товар түгел дисезме сез? Шуннан нәрсә булган? Калган акчасына бераз сөю алам. Зинһар өчен бераз гына үчегезне намус.
Менә шунда. Кырый киште. Юк, әзрәк оста. Бузылган мени? Ярар. Мин алайса аны башка җирдән сорап карыйм. Борчылмагыз юкка. Карыйм. Күрәм. Минем өчен ташламалар дигән. Кешелеклек күпме сездә? Барысын да алам. Сездә явыз кешеләрдән бармы кырыш калкан? Нәрсә дисез? Аның өчен җитмәс әллә акчам? Берәр дару сатырсызмы миңа? Кызганудан. Берәр дәва үлчәгезче миңа? Сагынудан. Эш пышудан кирәк булыр. Берәр сихәт чәйе. Һәм төнәтмә ясагызчы миңа. Аерылудан. Гаилә иминлеге кирәк зур бер капчык белән. Иң яхшысы булсын иде, башка төрен алмыйм. Әнә теге матур тартма. Шаккатуны алам. Бу ясалма карашлардан бармы берәр дәва? Дуслыкны ничек итеп? Берәмләпме? Әллә үлчәп биреп сатасызмы бүген кешеләргә? Кызыксынам гына. Алмыйм, кирәк түгел миңа. Нигә андый исәп белән яшәү бу дөньяда? Якыннарга сәламәтлек алу иде теләк. Туган көннәренә миннән булыр бүләк. Бу көнчелек. Көнчелекне җиным сими минем. Зинһар өчен сез сабырлык сатыгызчы күбрәк. Юк, ышаныч кирәк түгел. Узган юл алдым. Бик күп алдым, озакка җитәр. Кирәк түгел башка. Киштәдәге күз яшьләрен барысын да алам. Минем язмыш аның хакын үзе сезгә түләр. Нигә дисез? Паклык белән гомер итүченең еламасын өчен күңелләре зардан тулы. Тормыш бит ул шул вакытта якты була. Кибет киштәсендә булмаса хәсрәт табып. Юк шул. Бәхет алып булмый базар киштәсеннән. Өйрәник без бүлешергә булганнары белән. Бәхет белән мәхәббәтне бирик якыннарга. Начарлыклар юкка чыксын якты дөньялардан.